Нишләп утырабыз? Зур Иптәш начальник. Айваз, хәлләр ничек? Нишләп утырасың дим? Менә ничә, мин ничә утырам? Менә Дуңгыз. Менә җир әйләнә диләр бит, әйме? Җир Әйләнә, хәзер әйләндерәбез, әйләндерәбез. Так та, так та, менә әле генә Павлихин урам узып китте. Жданов остановкасы узды. Жданов. Хәзер менә үземнең өйнең килеп җиткәнен көтеп утырам. Хәзер китерәбез сиңа өеңне, хәзер китерәбез. Ә нигә син миңа кычкырасың, иптәш, иптәш майор? А, нигә миңа кычкырасың син? Аз дуңгызга иптәш түгел. А, шу, а, алай булса, очтым. Кыйгак! Кыйгак! Бөтен җиргә кычкырабыз, без татар, без булдырабыз, Марҗалар безне җиңелмәс, без татар, без булдырабыз.